Сәлем, минем яшь пластилин сынчыларым. Бүген безнең бик мөһим мастер-класс. Чөнки без Татарстан Республикасының гербын әвәләячәкбез. Әйе, үзебезнең туган республикабызның. Шуңа бу эшкә җаваплы карарга тырышыйк. Тизрәк өстәлеңә яшел, ак, кызыл, сары һәм ачык кызгылт сары төстәге пластилиннарны алып куй. Шулай ук безгә сынчыларның иң яхшы кораллары пластик кискеч һәм очлы таякчык та ярдәмгә киләчәк. Эшкә керешик. Безнең республикабызның гербында нәрсә сурәтләнгән? Аны уңдырыш бирүче һәм балаларны яклаучы канатлы барс бизи. Бик кызыклы герой бу. Ләкин без эшне гербның нигезе сары бизәкле яшел түгәрәк ясаудан башларбыз. Иң беренче булып яшел пластилин кирәк булачагын аңлагансыздыр инде. Әйе, яшел төстәгесе пластилин шарчыкны бармаклар ярдәмендә яссы түгәрәккә әйләндерәбез. Ничек уйлыйсың, бу яшел түгәрәк нәрсәгә охшаган? Ул Татарстанның иксез-чиксез урманнарына яки сусыл үләнле кырларына, бәлки сары җеп белән чигелгән матур яшел шапанга охшагандыр. Бу төс язгы табигатьнең уянуын һәм Татарстанның көчен гәүдәләндерә. Нинди матурлык! Хәзер мин бу детальны кәгазь битенә беркетәм, аннары учым белән кырыйларын тигезләп җибәрәм, соңрак бармак белән нигезнең калынлыгы күренеп торырлык итеп аларны азрак күтәртәм. Чиратта инде әлбәттә ак пластилин, аны ике өлешкә бүләбез, берсен кырыйга алып куябыз, икенчесеннән шарчык әвәлибез һәм аны яссы түгәрәккә әйләндерәбез. Зурлыгы буенча ул яшел нигезебездән бераз кечерәк булырга тиеш. Син Татарстан гербында республикабызның флагы төсләрен куллануын сиздеңме? Аларның нәрсә аңлатканын беләсеңме? Яшел яз, ислам, яңарыш, ак сафлык төсе, кызыл исә көч, энергия, тормышны гәүдәләндерә. Ничек кызык, әйеме? Мин уларда ак түгәрәкне әвәлә бетереп, яшел деталь өстенә беркетәм. Дустым, артта калма. Менә шулай кырыйларын тигезлибез. Бик матур була. Афәрин, дусларым, булдырдыгыз. Хәзер сары пластилинның чираты. Аңардан кечкенә кисәк бүлеп ал һәм шарчык әвәлә. Аны ясыйт һәм сыныбызның иң баш очына беркет. Менә шулай матур сары бизәкне ясауны дәвам итәбез. Калган сары пластилинны ике өлешкә бүләбез һәм һәр кайсысыннан нәзек бау сыман деталь әвәлибез. Чәчәкле бизәкләрне алтын җеп белән чигү татарларда гадәти күренеш. Чыннан да, өйне чиккән әйберләр белән бизәү татарларның каннарында дисәк тә була. Алар арасында тәрәзә челтәрләре, скәтерләр, ашъяулыклар, сөлгеләр, җәймәләр, мендәр тышлары, намазлыклар һәм башкалар бар. Шуңа күрә республикабыз гербында нәкъ шундый бизәккә ия. Беренче бауны яшел кырые буенча матур иттереп бура-бура беркетәбез. Сары еланны төзәткәләп җибәрергә онытма. Дустым, шунсына игътибар ит. Бизәк гербның барышлыгын каплап торырга тиеш түгел. Хәзер инде алтын бизәкне хәтерләтүче икенче бормалы еланны да үз урынына урнаштырабыз. Менә ничек матур була. Сүз уңайыннан татарча чигүдә иң күп кулланучы бизәк ул чәчәкләр һәм яфраклар. Карале, республикабызның гербын нинди кызыл түгәрәк бизи ул? Бу кояш. Һәм хәзер без нәкъ менә аны әвәләячәкбез. Аның өчен безгә кызыл төстәге шарчыкны бармаклар белән яссы түгәрәккә әйләндерергә кирәк булачак. Шәп килеп чыга. Әйеме, дустым? Деталь тигез түгәрәк булып калырга тиеш. Шуңа бармакларың тимәгән җир калмасын. Татарстан гербындагы кызыл кояш уңыш, бәхет һәм тормышны аңлата. Хәзер килеп чыккан детальне гербның ак түгәрәгенә ябыштыр. Кырыйларын бармак белән тигезләп җибәр. Афәрин. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Булды. Афәрин. Хәзер бүгенге мастер-классыбызның төп герое кар барсын әвәләүгә керешербез. Бу мәхәббәт хайван татар халкының яклаучысы. Һәм без аны горур рәвештә атлап баручы алгы тәпиләрен әвәләүдән башларбыз. Бераз ак пластилин бүлеп алда, аңардан озынча кисәк әвәлә һәм аның очын түгәрәк һәм киңрәк ит. Аны кызыл түгәрәккә беркетеп куй. Менә шулай минем артын кабатла. Чираттагы ак төстәге пластилин кисәгендә бөгелгән киң очлы озынча кисәккә әйләндерәбез. Аны беренче аякка карата перпендикуляр беркетәбез һәм деталь очларын тоташтырабыз. Соңрак тагын бер ак пластилин кисәк алып, кар барсының
артқы аяғын эшләячәкбез. Аның янындагы урынны тагын бер артқы аяк ала. Барысын бераз күтәрелгән уң аягы хәрәкәт яки эшнең башын Татарстанның яңарыш юлында хәрәкәт итә башлавын аңлата. Бик шәп билге бу. Барс фигурасы өстендә эшләүне дәвам итәбез. Ак пластилиннан 2 кечкенә һәм бер зуррак кисәк бүлеп алып, аларны читкә куябыз. Калган материалдан баш һәм гәүдәнең бер өлешен ясыйбыз. Башта шарчык авалибез, аннары бармак белән озынча детальгә әйләндерәбез, урта җиреннән бераз бөгәбез, детальнең бер очы икенчесеннән киңрәк булырга тиеш. Нәкъ менә шул киң ягында кискеч белән тирән тар чокыр ясыйбыз. Минем ни эшләгәнемне игътибар белән күзәт, ярыймы дустым? Бу чокырны бар саузы барлыкка килерлек итеп бераз киңәйтәбез һәм тар очы белән аны алгы тәпиләргә беркетәбез. Уртанчы шарчыкны икенче өлешкә бүләбез, берсен әле читкә алып куябыз, икенчесен барс гәүдәсенең икенче өлешенә әйләндерәбез. Аңардан шарчык авала һәм бармак белән озынча деталь яса. Аннары фигурның 2 пар аягын тоташтырырлык итеп беркет. Уртанчы шарчыкның икенче өлеше исә койрыкка әйләнәчәк. Аңардан озынча кисәк авала һәм барсың арткы өлешенә беркет. Тик баштан бөгәргә онытма. Тагын бераз ак пластилин алып, аңардан түгәрәк кулаклар ясыйбыз. Хәзер пластик кискеч белән зур кармачысының гәүдәсенә сызыклар сызабыз. Менә аның ярдәмендә шулай күз һәм колак тишек ясыйбыз. Тагын бер төскә чира җитте. Ачык кызгылт сары пластилин алып, аңардан герб калканы өчен яссы түгәрәк ясыйбыз. Һәм әлегә аны читкә алып куябыз. Калкан кар барсына республикабызны якларга булыша. Ак пластилиннан тагын 2 шарчык яса, берсе икенчесеннән әзрәк зуррак булсын, калган материалдан исә канат әвәлибез. Кара мин аны ничек әвәлим? Канатны барыс өстенә беркетәбез һәм кискеч белән аңарда 3 аркылы сызык ясыйбыз. Калканны канат астына беркетәбез, пластик кискеч ярдәмендә калканга сызыклар ясыйбыз, очлы таякчык ярдәмендә әлеге детальнең нәкъ үзәгендә тишек ясыйбыз. Менә шулай, дустым, син яза беләсеңме? Ул очракта аска Татарстан дип яз. Язу тигез килеп чыксын өчен эшне гербның иң түбән ноктасында Р хәрефе язудан башла. Безнең сыныбыз әзер. Бу бик катлаулы мастер-класс иде. Тик без аның эшен ачык алдык. Афәрин дусларым. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш.